Исәнмесез, хәерле көн. Бүген без Сабантуй студиясендә кабаттан әни блогерлар проекты кысаларында туры эфирда очрашабыз. Хәзер безнең әз генә кешеләребез кушылсын. Исәнмесез, хәерле көн, исәнмесез. Хөрмәтле тыңлаучылар, хөрмәтле караучылар, безне бүген без әни блогерлар проекты кысаларында кабаттан Сәлам. Сәлам, Әминә. Алия, сәлам. Исәнмесез. Әминә, сәлам. Исән. Исәнмесез. Ишетеләмме мин? Ишетеләсез. Динә, Хәерле көннәр. күрәсезме? Әйе, ишетәм. Яхшы күрәсез, да? Әйе. Исәнмесез тагын бер тапкыр, хәерле көн. Динә, минем исемем Василия. Мин Сабантуй журналында эшлим. Мин сиңа син дип эндәшә аламмы? Әйе, әлбәттә. Рәхмәт. Вот, исәнмесез, менә безгә кешеләр кушыла торалар. Хәерле көннәр. Хәзер мин бераз гына сөйләп китәм, кешеләр кушылганчы гына, яме, Динә. Безнең шундый проектыбыз бар, әни блогерлар дип атала ул. Һәм без бу проект кысаларында әни булган, шул ук вакытта блогер булган, һәм шул ук вакытта әлбәттә үз эше белән шөгыльләнгән кешеләр белән күрешеп, очрашып, сөйләшәбез. Ул менә шушындый турыдан-туры эфирда Инстаграмда бара. Ул безнең пандемия вакытында башланып китте һәм безгә нык ошады. Шундый яхшы формат, шундый җайлы, караулар да бик күп, сораулар да бик күп. Шуңа күрә без аны калдырырга булдык. Һәм бүген инде без сине шушы безнең проектта күрүебезгә мин бик шат. Мин сиңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Үз вакытыңны сарыф итеп, үз вакытыңны безгә бүлеп биреп, безнең укучыларга, подписчикларга шушындый туры эфирга чыкканың өчен. Сезгә рәхмәт, чакырганыгыз өчен бик теләп. Һәрбер проектта катнашабыз. Каршы килгән юк, Аллага шөкер. Рәхмәт. Менә шулайрак, хәзер безгә кешеләр кушыла торганда мин әйтеп китәм, безнең Сабантуй журналы турында. Сабантуй журналының 100 еллык тарихы бар дип әйтәбез, тиздән безгә 100 ел булачак. Һәм бу журнал элегрәк Яшь Ленинчы дип аталган гәҗит рәвешендә чыккан. Соңгы берничә ел эчендә, 90-нчы еллардан башлап, ул инде Сабантуй газетасы булган. Һәм инде хәзер бу Сабантуй журналы итеп чыга. Безнең Сабантуй журналы 7 яшьтән алып 12 яшькә кадәр балаларга исәпләнгән дип әйтәбез, мәктәп укучылары өчен. Һәм безнең дөресен генә әйткәндә Сабантуйны укучылар укый. Менә Instagram аккаунтта Сабантуйның сайтында күбрәк әти-әниләр утыралар. Һәм безнең менә бу проект, әни блогерлар проекты, шулай ук әти-әниләргә юнәлтелеп эшләнде. Без биредә балаларны тәрбияләү мәсьәләләре хакында, тел турында, татар теле, татар милләте, татар әдәбияты һәм гомумән безнең татар милли җанлы кешеләр белән аралашып, менә шушы проблемаларны күтәрәбез. Һәм инде бүген без шулай ук синең белән сөйләшеп китербез. Әлбәттә синең турында, синең тәҗрибәң турында, әни буларак тәҗрибәң турында. Һәм инде гомуми сорауларга да җавап бирербез. Безнең караучылар, тыңлаучылар, сез шулай ук үз сорауларыгызны бирә аласыз. Безгә алданрак та сораулар бирделәр һәм менә шушы туры эфир вакытында да сораулар бирсәгез, без аларга җавап бирербез. Соңыннан бу туры эфир сакланып калачак безнең Instagram аккаунтта IGTV дигән өлешендә. Һәм инде без аны шулай сайтка да куябыз. Безнең Сабантуй журналының сайты бар. Кыскача гына язып, мин аны сайтка да урнаштырам. Чөнки бөтен кешеләр кирип карый алмый, соңыннан кирип карыйлар, соңыннан язалар. Менә шулайрак һәм техник момент, безнең якынча 50 минут вакытыбыз бар. Instagram вакытны чикли, кайдыр 45-50 минут. Һәм шушы вакыт эченә без сыешып бетергә тырышабыз. Вот. Как-то так. Шулайрак дип әйтте. Минемчә, беләсеңме, кешеләр чыга торалар, килә торалар, һаман шул ук бер кешеләр, кайберләре инде яңадан да кирип карарлар. Әйдә без башлыйк, девочки красотульчики, с началом учебного года. Рәхмәт бик зур. Менә син күрәсең бит, Динә нәрсә язганнарын? Әйе. Күрәм. Рәхмәт. Барыгызга да зур сәламнәр. Мин бик сирәк керәм. Туры эфирларга сирәк керәм, шуңа күптән күрмәгән подписчикларыма бик күп сәламнәр әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт кергәнегез өчен, кызыксынганыгыз өчен, ссылкадан үткәнегез өчен.
Һәм инде башлап карыйк. Мин дә укынланам. Әйдә башлап карыйк. Әйдә үзең турында сөйләп китәле Динә. Менә әйдә беләсеңме? Менә безгә язганнар с 1 сентября дип. Әйдә прям 1 сентябрьдән башлыйбыз, әйме? Ничегрәк үтте? Мәктәптә укыйсызмы дип инде кызың укыймы, юкмы? Ничәнче сыйныфта? Гомумән, бу бит инде бик үзенчәлекле 1 сентябрь булды безнең өчен, быелгы 1 сентябрь. Һәм инде мондый бүтән кабатланмас дип уйлыйбыз инде, әйме? Алла бирсә. Сөйләп Алла китәле, бирсә. ничегрәк үтте ул көнегез һәм гомумән мәктәпкә ничегрәк әзерләндегез, ничек үтте? Минем кызым Зәлия, аңа 6 яшь. Бер кечкенә сары чеби. Кызым Зәлия 1 сентябрьдә инде, 1 сентябрьдә түгел, бүген 2 сентябрьдә садикка барды. Без бу елны подготовительный группага йөрергә планлаштырабыз, Алла бирсә. Инде 2нче елга дөньялар рәтләнеп, Алла бирсә, яхшы иттереп, менә мәктәпкә әзерләнеп, 2нче елга 1нче класска керергә исәп бар. Әмма ләкин 1 сентябрьдә без урамда йөрдек. Көне буе дисәң дә була, һәм иртәдән бирле чәчәк тоткан балаларны күреп, Зәлия инде канатланып, менә мин дә барачакмын. Теләге булды. Мәктәп турында күп сөйләшәбез. Мин аны инде ниндидер настройкалар эшлим үземчә. Мәктәпне ярата башладык. Инде подготовительный группага да йөрергә аның теләге бар. Менә бу арада парта сорады, махсус өстәл, әйе, аңа кирәк. Күрше Шамсуаровлар да күреп чыкты да, әни миңа да кирәк диде. Инде бу теләген тормышка ашырыбыз дип уйлыйм. Һәм менә шулай Зәлиябез укырга ашкынып тора. Хәрефләр саннарны беләбез. Инде кушырга да әкренләп өйрәнеп киләбез. Балалар бакчасындагы тәрбиячеләр бик җитди карыйлар бу мәсьәләгә һәм инде бик яхшы дәрәҗәдәге тәрбиячеләр безнең балалар бакчасында. Минемчә, мәктәпкә без 100% подготовка белән керергә тиешбез дигән өметтә. Рәхмәт бик зур. Димәк, инде Зәлия мәктәпнең нәрсә икәнен белеп кенә түгел, инде үзенә партада сорап куйган, шулай бит? Динә, менә мәктәпне сайлау мәсьәләсенә килгәндә, син әйтәсең, без подготовительныйга йөри башлыйбыз дип, әйме? Димәк, йөри башлагач, сез шул ук мәктәпкә укырга да керәчәксезме, әллә юкмы? Менә моңа ничек килдегез, ничегрәк сайладыгыз? Без йөри торган балалар бакчасы 24нче Энҗекәй дигән балалар бакчасы. Бик шәп бакча дип беләм инде мин аны, бик шәп бакча дип без аны кабул итәбез, бик яратабыз. Һәм инде бу 24нче балалар бакчасы 27нче гимназиягә карый. Һәм инде без менә ничектер аларның бәйләнешләре бар. Укытучылар белән дә безнең ата-ана җыелышларына киләләр алар. Ниндидер агитация үткәрәләр, безнең мәктәпкә барыгыз дип. Мин, мәсәлән, баламны шушы гимназиягә бирергә дип инде берничә ел элек уйлап куйган идем һәм шунда бирергә дип планлаштырам. Шулай ук татар гимназиясе ул, татар уклоны белән. Мин үзем татар гимназиясе бетергән кеше буларак, минем өчен менә мәктәпнең татар юнәлешле булуы бик мөһим. Ни өчен бу мөһим? Әйдә, шул хакта сөйләшеп алыйк әле. Нәрсә бирә татар мәктәбендә уку һәм инде татар мәктәбендә уку бер яклы гына түгелме? Күп әти-әниләр зарланалар, киресенчә бала анда уку татарча гына буламыни, гел татар гына булмый бит инде дип төрле фикерләр бар. Син үзең шәхсән бу хакта нәрсә уйлыйсың? Мин үзем шулай ук татар гимназиясендә укыдым, татар гимназиясын тәмамладым һәм минем 2 кызым бар. Алар шулай ук татар гимназиясендә белем алалар. 2нче татар гимназиясе, 9нчы татарча укыйлар. Минем фикерем әлбәттә бу хакта бар, ләкин минем синең фикерне ишетәсем килә, безнең тамашачылар да белсен. Миңа шулай кирәк, татар гимназиясе кирәк миңа махсус. Менә мин тел мәсьәләсе буенча да бу бик мөһим минем өчен. Минемчә, русча сөйләшергә дә, русча аңлашырга да өйрәнәчәк ул бала башлы булса. Инде Аллага шөкер, минем кызым андыйга сәләтле, шустрый дип әйтсәң дә була, 7 һәм җитди ул. Мин үзем бүтән фәннәрне татарча укыдым һәм инде 9 классны бетереп, училищега килгәндә, музыка көллиятенә килгәндә, минем шундый проблема булды. Безнең анда
общеобразовательный дәресләр урыс телендә башланды. Ул шул ук математика керде безгә, башка фәннәр, тарих. Минем башымда бөтен нәрсә татарча, бу бөтен әйтемнәр, бөтен менә 3,5 мәсәлән мин гомердә белмим 3,5 икән, үзем генә башта ничектер аны тәрҗемә итеп, ул балага фикерләргә һәм инде шулай ук баш эшләтергә яхшы күрсәткеч дип уйлыйм. Һәм инде гимназиям татар булуы миңа мөһим менә шушы тел мәсьәләсе. Үземнең позициям бу минем. Без өйдә татарча сөйләшәбез. Һәм инде минем кызым шулай ук урыс телен белми түгел белә. Аралаша русча, әмма ләкин өйдә татарча сөйләшергә кирәк икән, инде балалар бакчасында татарча сөйләшергә кирәк икән, ул ачыктан-ачык белә. Һәм минемчә бу киләчәктә ул башка төр профессияны сайласа да бу аңа хомачау итмәячәк. Бары тик үзенең ниндидер эчке халәтен булдыру, үзенең фикерен булдыру, менә татар теленә мөнәсәбәтен җайлау минемчә менә бик мөһим татар гимназиясендә уку татар кешесе өчен. Мин сайладым, бу минем сайлау, безнең сайлау. Димәк, синең фикереңчә, татар телендә уку берничек тә аңа зыян китерми, киресенчә, башка җиргә һөнәр алырга барган вакытта да күллият булсын, институт булсын, университет булсын, киресенчә бу плюс, бу уңай як кына, чөнки бала татарча укыса да, соңыннан русчага тәрҗемә иткәндә, бу бит баш миендә эшләтә, баланың үсеше өчен дә нык файдалы һәм бала күбрәк беләчәк тә инде, күбрәк белгән саен. Әйе, мин шулай уйлыйм. Бу шулай, һичшиксез шулай бу. Бала ике телдә дә, ике төрле аралаша белергә тиеш. Минемчә шулай. Рәхмәт бик зур. Димәк, сездә тел проблемасы юк. Балагыз татарча белә, яхшы сөйләшә һәм инде хәзер гаджетлар заманы, телефон заманы, интернет заманы, балалар бакчасында да гел татарча сөйләшмиләрдер. Аның белән генә сез телне югалтмадыгыз, шулай бит? Сездә татарча сөйләшә. Әйе, гаджетларга килгәндә мин аны шикләмим, һәм инде ул үзе дә гаджетларга артык басым ясамый. Мин аны, мәсәлән, менә хәзер укып аласың да, шуннан соң гына уйныйсың дигән безнең шикләүләр юк. Һәм ул телефон белән сутка буе утырмый. Ничектер дөрес бүленгән дип уйлыйм. Бу агрессия бирми балага. Ул шулай ук гади бала кебек видеоларда карый, әмма ләкин мин ул видеоларны барыбер контрольдә тотасың, теләсәңсә каратмыйсың. Шул адекват булырга кирәк, минемчә мөнәсәбәттә булырга кирәк бала белән дөрес аралаша белергә кирәк. Бу агрессия булмаска тиеш аралашуда. Менә син дөрес аралаша белергә кирәк дидең. Дөрес аралаша белү нәрсә соң ул? Беренчесен инде син әйттең, агрессия булмаска тиеш. Ике арадагы агрессия, шулаймы? Шуны аңлыйммы мин? Ачуланмаска, ничектер сабыр булырга. Тагын ничегрәк синең үзеңнең тәҗрибәңнән чыгып балалар белән аралашу нәрсәгә корылган булырга тиеш? Нәрсәгә нигезләнгән булырга тиеш беренче чиратта? Русча әйтмешли договаривать итәргә кирәк инде, менә ничектер йомшаклык белән, бу ничектер кычкырып, резкий ниндидер движениелар ясап түгел, бары тик менә ничектер үгетләп, дөрес приоритетларны дөрес куеп, менә белмим. Бездә андый проблема юк. Мин үземнең баламны проблема дип әйтмим. Аллага шөкер, безнең ниндидер гармония бар һәм инде минем кызым үзенчәлекле бала, ул тыныч бала. Әзрәк кенә тавышны күтәрсәң, ул шундый ук аның күзләре яшьләнеп, мөлдерәп, инде менә нишләргә белми. Ул үзе бик тыныч һәм минемчә бу ниндидер геннар буенча күчә. Мин үземдә без энем белән бик тыныч балалар идек. Һәр вакытта әбиләр, абыйлар, бабайлар безне башка сеңелләргә ниндидер үрнәк итеп куялар иде. Менә Дина апаң шундый, Дина апаң, Илшат абыйң шундый дип, менә безне ничектер үрнәк итеп куялар. Һәм Зәлиядә үземне күрәм, үзебезнең кечкенә чакны күрәм. Ул каршы әйтми, каршы килми һәм инде минемчә әти, яни сүзенә каршы килмәү бик мөһим. Үзебездә шулай үстек, әти нәрсә, әни нәрсә әйтә, шулай дөрес. Мәсәлән, һөнәрне сайлаганда да минем әнинең сүзе үтте, минем һөнәремне әни сайлап бирде һәм инде мин аңа гомер буе рәхмәтле булачакмын, менә шушы юлга мине бастырган өчен. Зәлияне
Мин шулай ук уйлыйм менә киләчәк һөнәрен, аны әти-әни юнәлеш бирмәсә, бала бит инде кечкенә бала, аның бер нәрсә эшлисе килми. Алар тик ятырлар иде шул уеннарын уйнап. Былай юнәлеш бирү бөтен мөһим нәрсә әти-әнидән тора һәм инде кечкенә чагында менә закладывать итәргә кирәк аны русча әйтмешли. Без шулай, мин шулай уйлыйм. Менә рәхмәт Бизурдина, син әйтеп киттең, әни бирде миңа юнәлешне һөнәр сайлауда дип. Бу кайчанрак булды? Ничегрәк чагылды? Музыка мәктәбенә килгәндәме, әллә инде күллияткә баргандамы? Һәм синең үзеңнең ул вакытта фикерең нинди иде? Беләсезме, менә минем фикерем юк иде ул вакытта. Ничектер бездән сорамыйлар иде, син телисеңме, теләмисеңме? Ну, әлбәттә, музыка уен коралы сайлаганда, скрипка белән таныштыргачтан, мин инде каршы килә белмәдек без. Каршы килү юк иде дә бездә. Белмим, хәзер скрипка булды икән. Әниең үзе дә уйныйдымы? Ничек? Минем әни бит музыкант. Әни музыка иде. Әни мәрхүм булды безнең. Баян укытучысы. Яни кичкенә чагыннан үзе баянда уйнап үскән бала һәм инде авылда баян булган уен коралы буларак, хыялында аның скрипка булган. Һәм инде ул әйтәләр бит әле, балалар әти-әнинең хыялларын тормышка ашыручы инструмент дип. Менә шулай ук мин әнинең хыялын тормышка ашырдым. Скрипка буенча һөнәрем скрипкачы булды. Шул. Инде мәктәпкә килгәндә, шул 5 яшемдә ничек миңа скрипканы тотырып куйдылар, мин шул дустым белән гомер буе терәк, бер-беребезгә терәк дигәндәй скрипка белән яшим. 5 яшьтә сиңа скрипканы биреп кенә карадылармы? Музыка мәктәбенә 5 яшьтә алмыйлар бит, әллә бардыңмы? 5 яшьтән бардым. 5 яшьтән подготовительный группада мин 2 ел подготовительный класста булдым. Аннан соң инде 1-нче класс белән бергә без хор класс махсус музыка юнәлешендәге класска кердем. Һәм инде без менә анда 18 бала идек. 18 бала, ул бер хор иде. Безнең 18 балада класста һәрбер бала музыка белән шөгыльләнә иде. Математика классы бар, инглиз теле буенча направление юнәлешле класс бар, безнең класс музыкаль класс иде. Һәм шуны әйтеп үтәсем килә, шушы 18 балада мин бер үзем генә профессиональ музыкант булдым. Менә шунысы да кызык, әмма ләкин без бөтенебез анда сәләтле балалар идек. Бөтенесе җырлый, инструментта уйный иде. Хәзер аралашканда да мин карап торам, шушы минем классташларның балалары музыка мәктәбенә йөри. Йогынты ясаган аларга музыка мәктәбендә булу, ничектер һөнәрле булу. Минемчә, монда берсе көлгән, Ганиев Раил дигән. Бу инде минемчә күңелле көлү. Әлбәттә. Ул инде хәзер генә көлмәгән, без инде сүздән көлеп куйгандыр. Без аны теге вакытында не отреагировали. Берәнди кызык сүз әйткән булганбыздыр. Динә, скрипка бит инде ул бик нәрсә дип әйтим, скрипка бит инде ул особый инструмент, ничек татарча әйтим. Аңа бит инде бик яхшы слух татарча ничек була микән? Кирәк, име? Ишетү тойымлау кирәк, Һәм инде скрипка ул бит инде нечкә дә була, каты да була. Аның үзенең теле, үзенең сөйләшүе, үзенең хисе бар. Менә син нәкъ менә шушы инструментка мәхәббәт кайчан уянды дип уйлыйсың? 5 яшьтә үк микән? Башка инструментны сайлау теләге булмадымы? Шушы юнәлештә укыганда туктале, әллә фортепианда уйныйм микән, әллә башкага китим микән дигән фикерләр булмадымы? Чөнки скрипка бит ул бик авыр. Анда бит көн сайын ничәшәр сәгать уйнарга кирәк басып торып. Минем 2 кызым да скрипкага йөри, мин аны нәрсә икәнен беләм. Берсе инде тәмамлады музыка мәктәбен, берсе әле укый. Һәм инде әти-әнигә дә зур сабырлык таләп ителә, балага бигрәк тә зур сабырлык таләп ителә. Үзеңнең бала чагыңны искә төшерсәк, ничек булды синең шушы инструмент белән мәхәббәтең ничек туды? Ничек барды? Аңладым сорауны. Мин инструментны кичкенә чакта яратмый идем, дөресен генә әйткәндә. Безнең укытучы бик усал иде, минем беренче укытучым. Ул ничектер
усал иде инде. Йомшак түгел иде балага. Минемчә, укытучыдан да күп әйбер тора. Ләкин әни шулай каты торган сәбәпле мин музыка мәктәбен бетердем, училищега бардым. Укыган вакытта безне раковина янына бастырып сәгатьләр буе әйбер дә өйрәттерәләр иде инде, сүзләр дә ишетә идек, теге грубый дигәндәй. Укытучыдан күп нәрсә тора, мәхәббәт уяту балаларга инструментка. Мин башка укытучыга да күчеп карадым. Ләкин музыка мәктәбе җираграк булганга күрә, кире үз укытышымда бетердем инде. Хәзер мин аңа рәхмәтле. Хәзер мин аны хәтерләмим, ләкин аны усал буларак күңелдә калды ул минем. Музыка мәктәбен ташлаган ярты елым бар минем. Ярты ел йөрмәдем. Менә просто барасы килмичә җылап, менә ярты елга пауза булды минем. Ләкин әни каты торып, йөрисең, бер нәрсәгә дә карамыйча дип, менә бу әти-әнинең йомшаклык бирмәү сәбәбе дә кайчагында үзеңнекен әйтергә кирәк үз сүзеңне, әти-әнигә кагылышлы инде бу. Чөнки мин шулай ук ничә сәгать заниматься итәргә кирәк дисез бит. Ул бит баланың урамга да чыгасы килә, башка ниндидер кызыксынуларда уянып китә бит. Мин кичкенә чакта мәктәптә укыганда КВН белән шөгыльләнә идем. Миңа шундый рәхәт иде анда барып, менә ниндидер сценарийларны язып, катнашып, менә мин ничектер театральный юнәлештә миңа бик ошый иде. Шул да булгандыр, бәлки скрипкадан ничектер читләшү. Ләкин әни бар нәрсәне урынына куеп, минем бу тайпылуларны ничектер басып, инде инструмент белән яңадан дуслаштырды. Һәм инде 9 классны бетереп, мәктәпне бетереп, музыка мәктәбен бетереп, училищега кердем. Мәктәптә укыганда скрипкадан әллә ни моңлы тавышлар чыгарып бетереп булмый иде. Училищега килгәчтен, инде инструмент та үзгәргәчтен, теге балачага инструменты түгел, инде профессиональ инструмент тоттыргачтын үземә ниндидер моңлы тавышлар чыгара башлагач, минем карашым үзгәрде. Училищеда минем мөнәсәбәтем яхшырды инструмент белән. Училищеда мин инструментка башка төрле карый башладым. Училищедагы укытучым Вероника Николаевна Якунина булды. Чаллы көллиятын бетердем мин, музыка көллиятын. Ул миңа бик зур база бирде инде. Әлмәткә сәламнәр, барыгызга да күп сәлам. Монда мондый лайклар куйганнар, рәхмәт сезгә. Шул. Диде, әгәр дә скрипка белән бәйләмәгән булсам тормышыңны, музыка белән бәйләмәгән булсам, кем кайсы өлкәдә булган булыр икән? Уйлап караган юкмы шул? Белмим. Мин сәнгать кешесе дип уйлыйм инде үземне. Барыбер сәнгать юлын сайлаган булыр идемдер. Минем ниндидер бер хыялым бар иде, театральный училищега керергә инде. Камал театрын яратып үстек бит инде. Кичкенә чакта без Казаннан җирак торсак та Казанга барган юк иде укыган вакытта, мәктәп вакытында консерваториягә гына кергәндә Казанга беренче тапкыр бардык инде. Булай Казанны телевизор аша күрдек, спектакльләр карап үстем мин. Әбигә кайткан саен Зәңгәршәлне әлләнчә тапкыр җәйне карый идек, башына азагына хәтле. Инде Камал театрында Зәңгәршәлне уйный башлаганда мин көйләрен инде белә идем, күңелдә иде. Чөнки кичкенәдән шуны тыңлап үскәч, Сәйдәшне, минем өчен ул ниндидер якын иде. Шул. Хыялың тормышка ашкан димәгеме? Әйе, хыялым тормышка ашты инструмент белән мин Камал театрының үзәгенә. Әйе, ләкин син барыбер Камал театрында. Әйе, Аллага шөкер. Мин 2007 елдан Камал театрының оркестрында эшлим. Фуат Абубакиров җитәкчелегендә һәм инде бик зур рәхмәт җитәкчеләргә, Фуат абыйга үзенең канат астына алганга. Мин бик риза, бик рәхәт. Бик канәгать. Сезгә бик тә килешә скрипка дигән. Рәхмәт, Ландыш, бик зур рәхмәт. Зәлиядә спектакльләрдә катнаша бит безнең Зәңгәршәлдә инде. Сөйләш сорашып китмәкче идем, нәкъ Зәлиягә 6 яшь дидең инде, ул аның музыкага омтылышы, тартылышы бармы? Ничегрәк? Әллә ул да музыка мәктәбендә укыймы инде? Сәнгатькә мөнәсәбәте. Муслимгә күп сәлам. Мин үзем муслим ягыныкы. Бик күп сәлам, рәхмәт сезгә. Зәлиянең
сәләте бар, мин тикшереп караган бар. Зәлия безнең. Әле менә 3нче көн генә җибәрде садикның заведующие диплом сәнгатьле шигырь сөйләү конкурсында беренче урын алган Зәлия. Шигырьләрне, җырларны бик тиз истә калдыра, җырлый да, шигырь дә сөйли, инструментка тартылышы бар. Быелны менә бирергә дип уйлаган идем, әмма ләкин 2нче елга булыр инде музыка мәктәбенә бирү. Уемда бар, мен уйлыйм әле уйлыйм. Әлегә мин үзем дә шундый бәйләргәме, юкмы? Зәлияне музыка белән дигән фикердә. Театрга килгәндә ул инде берничә ел рәттән, 3 яшьтән микән, 3 ел Зәңгәршәл спектаклендә катнаша. Алар масса белән, балалар белән чыгып, анда күмәк сәхнәдә катнашалар. Инде баш иергә дә чыгалар, бәләкәй үрдәк бәбиләр кебек кызык иттереп. Үзенә сәхнәдә булу бик ошый. Һәм инде бер сөенеч белән бүлешәсем килә. Бу елгы премьерада "Сагынасыңмы" дигән спектакльнең премьерасында Зәлиягә махсус роль биргәннәр. Һәм инде без аны алай берсә сәхнәдә күрербез дип өметләнәм. Үзе бик сөенде инде. Әле мин нәрсә җырлыйм дим. Мин җырламыйсың, кушканны эшлисең дип, шулай итеп үзен канатландырдык инде. Аллага шөкер, үзебез дә сөендек. Мөҗәгыйть Әхмәҗанов безнең белән. Мөҗәгыйть абый, исәнмесез? Хәерле көннәр, бик зур рәхмәт. Җырлыймы Зәлия? Нәрсә җырлыйм дип сорый. Җырлыймы? Җырлый. Әле менә теге елны Бөтен Россия конкурсында җырлап беренче урын алган иде. Бу Венера Хатыны Ганиева оештырган конкурс. Институт культурада барып, гран-при алдымы, беренче урынмы менә. Беренчеләрдән булды инде. Беренче урын бугай. Җырлый. Да? Ой. Үзе кем булам дип әйтәсең? Андый фикерләре бармы? Юк, әле фикере юк. Шунысы мөһим, мин аны үзебез җырлап үскән җырлар белән таныштырам. Менә шул ук Луиза Батыр Болгариның җырларын бик ярата ул. Ул җырлар бит искиткеч, аны истә калдырмый булмый. Шул ук Кулчатырны җырлап йөри яңгырлы көндә ул. Кояшлы ил безнең ил, хәрефле шакмаклар, күрше кызы Хәдичә. Менә шул җырларны ул белә һәм ярата. Мин үзем шулай аны тырышам шул элекеге балалар җырлары белән таныштырырга. Хәзер кызганычка каршы бер тотып җырларда бала җыры юк. Элекеге җырлар белән без юанабыз, куанабыз. Элекеге җырлар булган өчен шуннан да менә балалар җыры иде ул. Балалар җыры алар бар. Һәм шуларны күңелдә балачакта менә ниндидер закладка ясап калдырам Зәлиягә үземнең күңелемдә, чөнки шушы балачак җырлары. Монда сорау килгән, үзегез көй язарга уйлаганыгыз юкмы? Беләсезме, мин хәзер минем күңелдә ниндидер көйләр җыри инде улаймы? Әмма ләкин ул аны кешегә әйтергә түгел кебек. Менә кайбер чагында шул эстрадага килгәндә мин яңа җырлар тыңлыйм. Шундый примитивный җырлар. Моны бит мин дә языр идем, әмма ләкин уялыр идем дигән фикер миндә. Үзем көй язарга юктыр. Язылса да аны кешегә мин чыгармас идем. Чөнки композиторлар бар аның өчен. Миндә юк. Андый сәләт юк. Отып алып секундында уйнап бирә алам. Булай берәр көй язып карыйсың әйме, бу бар иде бугай дип уйлыйсың да, менә уялыр идең. Мин уялам мәсәлән. Шул. Бәлки вакыты килмәгәндер, вакыты җитмәгәндер. Бәлки. Тормыш бит шундый кызык, төрле. Тормыш бит ул бик төрле. Һәм вакыты килгәч, бәлки әле булыр да, кем белә. Беребез дә белми ничек булсын. Рәхмәт бик зур. Динә, менә син әйтеп киттең, Зәлиянең инде җырларга да сәләте бар, конкурсларда катнашып, аның бүләкләрдә алганы бар, беренче урыннар алганы бар дидең, сәхнәдә дә чыгып уйный инде ул хәзер. Син ничек уйлыйсың? Әни кеше буларак, балаларга
ko'p to'garaklarga yurtu kerakmi, nindi to'garaklarga yurtu kerak. Mana hozir o'quv yili boshlandi, sadik bolalarida, maktab o'quvchilarida ya'ni endi qoya yozirga bilmay bolasin butun turli yerga yurta, qoy birovlar kirisincha o'qisin-g'ina, sadikkag'ina da yurib jita deb aytalar. Sen o'zing nechta o'ylaysan, bolaning bo'sh vaqtida bo'lirga tegishmi, yo'qmi? Ham ne qadar uni to'garaklar bilan nihatli to'garaklarga uni yurtirgan mumkin, kerakmi, bu yo'qmi bugungi zamon bolasi? Bizning Zaliya to'garaklarga yuriy. Biz yuriymiz ingliz tili to'garagina. Bu sadik qisalarında endi. İngliz tiline yuriy, ondan biyuga yuriy, qo'l bilan qo'l ishlarga yuriy. Mana shu 3 to'garak. Menga qadarli shaxmatga yurdi, ammo lekin shaxmat shaxmatdan urus tilinde alıp bardı bizim jetakçimiz. Ularni anglamadı. Çünkü onda bitindi. Indidir. Katlaulu buldu. Şahmatanın için tigi yılını buldu bu. Bu yılını da birmesmin. Özünün kızıksınığı bulsağına indi. Bulay mine 3 to'garakka yuribіз. Menimcha ortig'i kerakmi. Mektepni soylaganda da men indidir maxsus katlaulu mektepni soylamayman. Mine bizning gimnaziya bar. Onda bik nechik deb aytayım, ortig'i bir bulmasın edi. Men перегружать ettirge kerakmi bolani. Tekte informativniy перегрузка bara. Menimcha elimne onun kuzatire kerak onun ortidan ham nindi yo'nalishga ul men sezam ekan qoida bosimni ko'proq yasarga. Shunda yasatib bosimni shunda yasarman deb o'ylayman, aliga kuzatam. Перегрузка yasarga tirishmayman bolaga. Ağır bit o'zi bizda перегруженный. Men masalan o'zim bik перегруженный. Informativ yoqdan da, fizik yoqdan da. U mana butun narsa qo'shilg'achdan narsaning endi nindidir holat o'zina ko'ra bir holatga ketira. Shu holatni nechikdir ауырсына башлыйсың endi. Nindidir depressiv состояниега кирәсең кебек. Менимчә җиңеләйтергә кирәк тормышны. Дөрес уйлыйм микән инде билмим. Гафу итәрсез. Сезнеңчә уйламак бик зур. Bilasizmi, mana shu temani davom etaylik. Durustdan da bugungi zamon kishisi ma'lumotli yoqdan bik tig'iz bo'lgan turmushda yashaydi. Tig'iz deb aytayman, bizning butunlay bir tig'iz. Bizning vaqt tig'iz, ishlar tig'iz, ma'lumot tig'iz, deganlar bundan bizga butun yerga yetishirga kerak, ulgurga kerak. Ham bu endi hozirgi vaqtda ma'lumot ilgirab uzoq borgan bo'lsa, hozir bitini bik tez sekund ichida xatlar borib jeta, telefon shotiratulari borib jeta, fotolar borib jeta, ilk bitinde alay bo'lmagan. Ham endi albatta hozirgi turmush ko'pga o'zgardi, ham boshqa. Turli ham mana shu ig'izig'ida, shu bir to'xtovsiz harakatda sen o'zingda aytding, men перегружен deb o'zingga nechik vaqt topirga, o'zingga vaqt topu kerakmi umuman, ham sen o'zingni nechik o'zingga kuch topasan, narsadan sen o'zingga kuch topasan. Mana shunday so'rab beraman. Bu har kishining individual kuch topu, individual resurslarni buldiru har kishi individual. Men o'zim bu turmushga ko'nikkan, bunday ritmga men necha yil bitindi. Ikishar ishda ishlab, shuluq vaqtda nindidir proyektlar turida o'ylab olib borib, nindidir mana shundayga ko'nikkan. Men o'zimni shunday rejimda ko'ram. Endi nindidir slabinka bersam, men o'zim bilan qanoat bo'lmasam, men o'zimni nachar his eta boshlayman. Shu yol itkanda menga o'zimga masalan energetik перегрузка bo'lsa, suv bo'lisha, men suvliq yonina boram, nindidir tabiatga aralasham. Bu ishimdan da menga buyuk bo'lisha. Qish bo'lsinmi, yozmi, kuzmi, men o'zimgina qolib, masalan, suluq og'ash yonina, suvliq yonina borib, mana nindidir energiyani to'playman, o'zimning negativimni jibaram. Men menga öğrendim, men bloklar qo'yirga öğrendim o'zimga. Suluq energiya bloklari, chunki biz ko'z ostida hamon sayin kameralar ostida qarab turalar. Endi bu men nindidir maxsus joylanmalar bilan ayberlar topmayman, ammo lekin mana shunday nindidir
үземә генә билгеле блоклар куярга өйрәндем. Ял итәргә дигәндәй, минем бакчам бар, мин шунда ял итәм үземне. Опять-таки эш белән ял итәм. Дидер. Тик ятып, бот күтәреп яту минем өчен дөрес түгел. Шул Зәлия дә эшнең нәрсә икәнен күреп үсә. Мин бакча булдыру махсус баланың хезмәт күреп үсү өчен эшләнелгән махсус Adım. адым, махсус адым булды. Мин аның турында да уйладым. Чөнки без кечкенәдән күреп үстек әти-әниләрнең бәрәңгеләр үстергәннәрен. Бар нәрсәдә җиңел эләкми икәнлеген белеп үстек. Инде Зәлия дә шуны белеп, миңа булышып, мәсәлән, теге елны утырткан җиләкне бу елны ул мин утырттым дип ашады. Һәм бу бына хезмәт икәнлеген белә. Шул мин дөрес җавап бирдемме, белмим. Бик дөрес. Монда дөресме, дөрес түгелме җавап юк. Бөтен җаваплар да дөрес, чөнки бөтен җаваплар да синеке, һәм без аны турыдан-туры исәптә синнән ишетәбез. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Менә бу балалар хезмәтенә килгән вакытта, син ничек уйлыйсың, баланы ничә яшьтән Динияз генә югалып торды. Аха, булдымы? Булды. Син әйттең, менә махсус балага эш белсен дип алдык бакчаны дисең. Ничек сорыйсым килә. Ничә яшьтән кирәкме эшләтү баланы? Кирәк түгелме эшләтү? Хәзер бит инде аларның болай да түгәрәкләре күп. Нәрсәгә ул дип әйтүче әти-әниләр бар. Һәм хезмәттә бала нәрсәгә өйрәнә? Синең үзеңнең менә моңа фикерең ничек? Син дә әз генә әйтә башладың аны. Синең балачакта бу ничек булды? Сез ничек үстегез? Һәм бүгенге заманда инде бөтен әйберне сатып алып була торган заманда кирәкме гомумән бу? Бәрәңге утырту, түтәлләр утырту, чөнки кайбер әти-әниләр фикеренчә бу кирәк түгел, инде бит кибеттә бар, ни өчен тилмертергә дип әйтәләр баланы. Юк, бу саф һава, бу бер караганда сәламәтлек өчен яхшы бит инде. Икенче караганда, икенче караганда бу табигатьгә аралашу, бу инде үз хезмәтеңнең җимешен күрү, аннары соң шул ук туу белән үлү кебек, мәсәлән, яз көне табигать уянып, көз көне инде йокларга ятуны белеп бала үсә, ниндидер менә шушы алмашынуларны үз күзе белән күреп, шул ук алма башта чәчкә булып, аннары соң алма килеп чыгу, без аны бит күзәтәбез. Мин мәсәлән һәр нәрсә табигать күренешләренә Зәлиянең игътибарын юнәлтергә тырышам. Безнең Зәлия кояш батуны бик ярата инде. Әни кояш бата, кара күр ничек каласың бит дип мине фотога төшерергә менә инди һаман саен кояш бату аның өчен матур. Матурлыкны күрә белү, ул бит үзе бер мөһим. Шул Абылай хезмәт кирәк, без хезмәт күреп үстек авылда. Без шәһәр балалары булсак та, һәр каникул саен авылда үстек. Авыл безнең өчен отдушина иде. Авылда авылсыз ялларны күз алдына китерми идек. Һәм ял безнең өчен хезмәт иде. Әниләрнең бакчалары бар иде, шунда түтәлләр утыртып, булышып, ниндидер эш эшләп, хезмәт куеп. Һәм шуңа да хәзерге тормышта мин мәсәлән консерваториягә кергәннән бирле мин эшлим. Үзлеп алдың әзгенә хәзерге тормышта? Хәзерге тормышта мин шушы кечкенә чагындагы ниндидер хезмәткә мәхәббәт уяну хәзерге тормышта тасвир күренә ул. Шул ук мин консерваториягә кергәннең беренче елында инде әти-әниләрдән артык ниндидер материаль чыгымнар алмыйча артыгын барыбер булышмый калмадылар инде, ләкин үз көнемне үзем күрергә өйрәнеп, мин үз хезмәтем белән алдашмыйча, урлашмыйча дигәндәй, менә үз хезмәтең, үз кулыңның җимешләрен тату, шул кечкенәдән бакчада казыну, ярдәм итү, әти-әниләргә ярдәм итүдә мөһим роль уйныйдыр дип уйлыйм мин.
үземчә. Мгм. Шул бакчага килгәндә мин анда артыгын кыланмыйм бит инде. Ярты түтәл кишер. Кишерне яшь килеш йолкып тәмле вакытында ашап кала торган итеп. Ярты түтәл ашытырма, ярты түтәл чөгендер. Менә нинди ул үсемлекләр дип күрсәтер өчен яфрагын нинди менә шулай шуның өчен генә эшләнгән әйбер. Әлбәттә, кибет тулы. Кибет тулы, әмма ләкин үз үстергәнеңнең кадере, аның ниндидер тәме дә икенче бит, икенче төрле ул. Аны кадерле әйбер ул, үзең үстереп, күреп үстерү. Шул Зәлия белә, күрә, булыша, ярдәм итә. Мөһим әйбер. Әлбәттә инде Зәлия да ул бит инде башта утыртасың, аннары үстерәсең. Нәкъ менә олы тормыштагы шикелле кайсы гына проектны алсаң, кайсы гына эшеңне алсаң, кайсы гына синең алсаң шулай ук хәзердән үк кичкенәдән үк балага сеңдерә инде ул укыр өчен, яхшы нәтиҗәгә ирешер өчен башта утыртырга кирәк, аннары аны карарга кирәк. Аннары инде нәкъ менә үзең эшеңнең җимешләрен алган кебек, шул ук бакчадагы җимешләрне алганда хәзердән үк салына инде ул балага. Һәм инде киләчәктә әлбәттә ярдәм итә. Һичшиксез. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт, бик зур Динә. Һәм тагын минем сорап китәсем килә. Синнән шулай ук син әйттең, инем Илшат бар дидең, бугай шулай бит сез икәү. Менә хәзер без сиңа сорау бирсәк, әйтеп китә аласыңмы син безгә, син нинди апа буларак? Без аның белән, Илшат белән кичкенәдән бик дус үстек. Менә авыз күтәреп бер-беребезгә бер авыр сүз дә әйткәнебез юк, Аллага шөкер, бүгенге көнгә кадәр. Минем иң якын кешем ул. Апа буларак мин аны бик яратам. Мин ничек дип әйтим? Без яхшы мөнәсәбәтләрдә. Бик дус, бик тату кичкенәдән. Һәм монда инде әти-әниләрнең дә роле зур булгандыр, шулай бит? Безнең яшь арада, менә бер яшь, без погодкалар. Шуңа да яшьтә ничә ай инде. Шуңа да без бергә үстек, карашларыбыз бер. Без аның белән бер вкуста, бер төрле кинолар яратабыз. Ниндидер арабызда аңлашылмаучанлыклар юк. Мин аның белән киңәшләшәм һәрчак. Шунысы кызык, мин кроссвордлар яратам. Сканворд, кроссвордлар. Бер үземә бик авыр миңа ул сканвордларны шишергә. Теге авыр, бик авыр түгел, шишәм инде. Илшат белән икәү булганда без аны менә башына азагына хәтле 5 шишеп бетерәбез. Ничектер шулай. Ул әйткән әйбер минем башымда була, беренче сүзне әйтеп, беренче хәрефне әйтеп җибәрсәң, менә ничектер аның белән шундый ниндидер аңлашылмый торган җепләр бәйлибезне, ул туганлык хисе, туганлык шулдыр инде ул. Без туганнар. Без бер туган, шуңа һәм мин бәхетле үземнең энем булуы белән. Ул үзе КАИ бетерде. Шулай ук әти-әни хыялы тормышка ашу, бу безнең әтинең хыялы тормышка ашты. Әти өчен КАИ ниндидер менә инде әни өчен консерватория, зур югары дәрәҗә булу, әти өчен КАИ институты, инде менә бик зур галимнәр генә КАИ бетерә кебек, менә әти өчен КАИ бик мөһим, үзе укымаган ул институтта, әмма хыялында булган. Илшат шушы институтны бетерде, инженер машиностроение профессиясе буенча. Шулай ук кичкенә чагында ул художественный мәктәпкә йөрде, рәсемне бик оста ясый, слухы юк аның, әмма ләкин кулга менә кул белән матур рәсемнәр, моделированиега йөрде, моделирование түгәрәгенә ул әллә нинди менә шундый чын тракторлар, танклар ясап кайта иде. Менә чын уенчык, әмма ләкин картоннан, алар бит аны бөгеп, чертежларын ясап, менә кичкенә чагында шушы әйберләр белән мавыгу, ул инде институтта аңа бик зур көч ярдәм итте. Ул белә иде җаен, кулы яткан иде аның.
ниндидер карашы икенче төрле иде инде. Һәм укыган вакытта шул ук курсовойларны Илшат дусларына булыша иде ясарга. Һәм теге миңа ярдәм ит әле дип киләләр. Ул алар өчен яхшылык эшләсә, үзе өчен ике мәртәбә яхшылык. Үзенә сеңә бит инде шушы информация, шушы үткән темалар үзенә менә ничектер опытным путем дип әйтәләр бит әле. Ул үзенә опыт туплый иде. Һәм инде минемчә егетләргә шушы черчение, моделирование, конструирование, рәсем ясау бик килешле түгәрәкләр балаларга килгәндә инде. Сайлау булса, мөмкинчелеге булса. Аннарысын шул ук бармаклар аша без музыкантлар бит инде тоемлау менә шушы тактильный ниләр, ощущениялар аша бит инде башны эшләтә. Бу шулай ук черчение, рәсем ясау аша, шулай ук бармаклар аша башны эшләтә торган бик мөһим әйберләр, түгәрәкләр. Шуңа да минемчә сайлаганда малайларга бик кулай. Димәк инде кечкенә вакытта йөргән бер генә түгәрәк тә, кечкенә вакытта шөгыльләнгән бер генә эштә югалмый. Барысы да киләчәктә инде өлкән тормышта, зур тормышта барысы да кирәк була. Һәм инде әти-әниләр дә моңа игътибар итсеннәр иде. Балаларның никадәр күбрәк шөгыль белән шөгыльләнсәләр, үзләренә ярый торган, үзләренә үзләре ошата торган шөгыльләре булса, ул инде кайдадыр барыбер кирәге чыгачак аның, барыбер кирәк булачак. Дилә сәлам Ширмешеннән, без сине бик яратабыз дигәннәр Бик зур рәхмәт, Ширмешәнгә бик күп сәламнар. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Һәм инде безнең әз генә вакытыбыз калып бара, Динә, әйдә шушы булачак сезон турында да сөйләшеп алыйк. Узак кына чыкмыйча утырырга туры килде. Шулай бит бөтен артист халкына һәм сиңа да шул исәптән концертлар да, спектакльләр булмады. Шушы вакытны ничек үткәрдең? Яңа сезонга нинди планнар? Яңа сезонга дип мин театрны гына күз алдында тотмыйм инде гомумән. Гомумән иҗат шуна. Нинди әзерлекләр бар, нинди фикерләр, нинди проектлар бу хакта да әйтеп китсәң инде. Бу ара бик булгаур булды, чыннан да артист халкы өчен аеруча без бит инде нечкә күңелле кешеләр. Мин үзем артыгын хисләнергә тырышмадым, әмма ләкин барыбер төшенчелек булып алды. Әмма ләкин минем достым скрипка, шулай ук күңелсезләнгән вакытта скрипкада уйнадым. Ниндидер яңа әсәрләр без эстрадада да, эстрада өлкәсендә эшләгәчтен дә бит инде ниндидер уйлар, проектлар дигәндәй үзегез әйтмешли, яңа көйләр турында планнар кордым. Шул яңа сезонга аяк басабыз, Алла бирсә, минемчә бар да яхшы булыр. Мин шундый үземә настрой бирдем. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз инде башка мондый зәхмәтләр күрсәтмәсен. Яңа сезонда оркестрга бер спектакль куйсыннар иде, шундый теләгем, бик зур теләк, чөнки безнең классик спектакльләр әзәеп бара. Шын классика уйныйскә. Мин үзем классик. Эчке халәтемдә, тышкы халәтемдә мин классик әсәрләр, классик җырлар тыңлап йөрим. Киемемдә дә минем классика чагыла күбрәк. Шуңа күрә дә менә классик спектакльләрдә катнашыбыз, уйныйсыбыз килә. Эстрадада шулай ук концертлар көтелә инде, менә 11-12 филармониядә инде концерт була. Мин дулкынланам, дөресен әйткәндә, инде ярты елдан артык сәхнәгә чыкмагачтын. Ул ниндидер барыбер сагыну хисе дә, дулкынлану хисе дә. Гомумән алганда мин сәхнәгә чыккан саен дулкынланып, һәр чыгышны бик җитди кабул итеп, бик җитди әзерләнеп, образларымны шулай ук бик җитди образлар өстендә эшләп, уйлап, шулай көн итәм. Яңа сезон шулай ук телевидениедә җырлыйга әлегә менә Алла бирсә яңа съемкалар булырга тиеш. Шуны да бик көтәбез, бик сагындык. Тамашачы белән аралашу бит инде икенче халәт, икенче әйбер телевизор экраннары аша. Шул Алла бирсә дөньялар тынычланыр, бар да яхшы булыр дигән өметтә калабыз.
Сәлем, барыгызга күп сәлем. Безнең инде вакытыбыз тәмамлана. Кызганычка каршы. Рәхмәт бик зур. Чыннан да дөньялар тынычлансын диңде. Без шулай ук менә әни блогерлар проектында катнашкан бөтен әниләрне җыеп, декабрь ахырларында эшләмәкче булабыз шундый бер очрашу. Алла берсе рөхсәт итсәләр әлбәттә. Безнең шундый фикер бар. Һәм инде Алла берсе сине дә чакырырбыз. Сиңа шулай ук әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Чыннан да бик кызыклы фикерләр булды. Әти-әниләргә беренче чиратта, гомумән, иҗат кешесенең тормышы бит инде аның күп кырлы, күп яклы, үзеңә әйтмешли, күп җирдә эшлисез, күп кенә проектлар бар. Һәм инде яңа сезонда шулай ук Динә сезгә уңышлар телибез. Барлык теләкләрегез, барлык иҗади планнарыгыз тормышка ашсын. Бик дөрес әйттең, шундай күңелемә үтте, зәхмәтләр башка кабатланмасын. Беребезгә дә җиңел түгел, иҗат кешесенә бигрәк тә иреккә, иҗатка ияләшкән кешегә өйдә калу, сәхнәгә чыкмау, бу бит инде шактый авыр сынау дип атыйм инде мин аны. Һәм инде башка мондай әйберләр кабатланмасын. Сезгә бик зур рәхмәт. Сез мине блогер дип атадыгыз. Мин блогер түгел, үземне блогер буларак тасвирламыйм. Бары тик күңел халәтем менә минем сәхифәмдә чагыла. Бу инде илһам чыганагы минем өчен Instagram. Һәм инде сез мине блогер буларак кабул итәсез икән, бик зур рәхмәт. Блогер сүзе минем өчен ниндидер бер ул һөнәр. Ләкин бу минем менә ниндидер ички халәтем. Шуны әйтеп үтәсем килә. Instagram кулланучылар Instagramны дөрес юнәлештә алып барсыннар иде, ниндидер файдалы, кызыклы мәгълүматны күбрәк урнаштырсыннар иде. Шул ук дин мәсьәләсе, тел мәсьәләсен бик җитди карап, шушы әйберләрне өскә калкытып чыгарсыннар. Instagram ул бик зур көчле нәрсә. Ресурслар монда бик көчле һәм инде шул ук реклама буларак тел мәсьәләсендә күтәрсеннәр иде. Менә гади кешеләр булсынмы ул, эстрада йолдызлары булсынмы ул, кайбер эстрада 100 мең подписчиклары бар. Менә бер мәкаль чыгар, кеше карый. Бу минемчә менә Instagramны дөрес кулланырга кирәк. Минем призыв шундый дусларыма да һаман сайын әйтәм. Instagramны дөрес кулланыгыз дип. Әйтеп үтәсем килә, мин Сабантуй журналына без язылган. Кызым белән көмеш кыңгырау алабыз, Сабантуй алабыз. Һәм инде менә баланың журнал карап үсүендә дә бик зур яхшы яклар күрәм, чөнки бала аны күрә, рәсемнәр телефондагы кебек түгел, краскалар ярче дип әйтим русча әйткәндә. Журналга язылыгыз, без сезне бик яратабыз, бик риза, сезнең иҗатыгыз да безгә күңелебезгә килә. Кичкенәдән яратып, газет, журналлар укып үстек без. Тел мәсьәләсендә дә бик зур роль уйныйсыз, сез телне саклап калу. Татар журналистлары, татар журналлары кичкенәдән ниндидер менә бер традиция булып калсын иде. Бу традиция без моны югалтмаска тиеш. Бик зур рәхмәт Динә. Чыннан да бүгенге көндә ничек тә тырышабыз журналны да саклап калырга, балаларга да нәкъ менә шул журнал аша син әйткән тактильное ощущение ул бит журнал аша да бирелә. Интернетта гына кайдыр карау түгел, нәкъ менә журналны кулга алып, аның исегенә дәни тораймы, аны укуы һәм аңлавыгыз өчен безне бу хакта тагын бер кат әйтүегез өчен безнең укучыларга, тыңлаучыларга бик зур рәхмәт. Һәм инде Instagramга килгәндә шулай ук мин белән килешәм. Рәхмәт шулай ук бу фикерне күтәргәнең өчен. Instagram ул чынлап та бик зур ресурс, бик зур инструмент дип әйтердем мин аны. Шулай ук безнең телне үстерү, мәдәниятне үстерү буенча. Һәм инде безнең балаларыбыз да телибезме, теләмибезме Instagramга керәләр. Instagramда булачак һәм ул барыбер алар вакытларын монда үткәрәчәк. Һәм без инде максатыбыз шулай ук балалар өчен, әти-әниләр өчен файдалы контент эшләү, ниндидер дөрес юнәлешле, безнең милли, татар җанлы әти-әниләр өчен
нәкъ менә кирәкле мәгълүмат бирү, кирәкле контент эшләү һәм балалар өчен дә шул исәптән. Безнең әле YouTube каналыбыз бар, анда күбрәк балалар өчен төшерәбез видеолар, төрле проектлар һөнәр сайлау буенча, төрле спорт ярышлары буенча, спорт төрләре буенча аерым проектыбыз бар, шулай ук милли музей белән бик күп проектларыбыз бар. Нәкъ менә безнең балалар үсеп килүче буын татар телендә белеп, татар телендә танып белеп, үзләренә интернетта шундый матур, яхшы контент тапсын өчен. Һәм инде аңлавың өчен моны бик зур рәхмәт. Бу хакта тагын бер кат искәртүең өчен. Безнең вакытыбыз чыннан да хәзер сүнәбез. Шуңа күрә сүнгәнче генә саубуллашып калам. Бик зур рәхмәт килгәнең өчен, бик җылы, бик рәхәт, шундый ипле сөйләшү булды. Мин үзем бик кызу кеше, мин теге әкрен генә утырып тора торган кеше түгел, әмма синең белән шундый тынычландым, шундый прям кайф, менә прям бер сәгать шундый җайлы гына, тыныч кына, вакыт сизелмичә дә үтеп китте. Тиз булмаганга күрә, мен әйтәм, бигрәк озак бара дип карасам, инде монда 50 ничә минут булды. Һәм инде сөйләшү бик тулы, бик җанлы, бик рәхәт булды. Моның өчен сиңа бик зур рәхмәт, танышуыма бик шатмын. Һәм инде Алла бирсә, вживую, теге кара-каршы утырып та әле сөйләшербез. Болай интернет аша гына түгел, танышырбыз, сөйләшербез дип уйлыйм. Алла бирсә, ярар. Бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар. Исән сау булыгыз. Пока-пока. Рәхмәт, сау булыгыз.